Сине кулдарыма алдым, ике күзем яшкә тулышты. Көтүп алган бала яны һиндә халкым рухы, язмышы. Һәр бер каләм әһеле үзенең китабын язганда ниндәйдер изге уй максаттарды күз уңында тота. Бына мин дә яңы сыккан китабымда Күлсумгага ни булган дип аталган яңы китапта үземнең уй хисләремде укучыларыма җиткерергә тырыштым. Бында башлыса Ер-һыу атамаларына арналган шигырьләр урын алган. Ер-һыу атамалары дигәндә мин нимә әйтмәкче булам? Уларның күбеһенең исеме генә калган. Шунһы бик үкенечле. Хәзерге вакытта экологик проблемалар көндән-көн безне ныграк кысып килгән вакытта был турала язу бигрәк тә кирәкле, көнүзәк дип уйлыйм. Чөнки балалар гына түгел, хатта өлкән буын араһында ла, урта буындар араһында ла ер-һыуларның атамаһы онытыла бара. Топонимика ул безнең киләсәк буынга югалмайынса барып җитәргә тиеш, уның күңелендә урын алырга һәм табигатькә, ер-һыуга булган мөхәббәт булып күңелендә калырга тиеш.